Рәхим итегез. Қонақ болсаң тыйнақ бол дейлер, ләкин бүгінгі қонақ искерме болыр деп үмітләнәбез. Чөнки біз аның белән бергә 4 ел оқыдық, инде 16 ел бергә эшлибез икән. Ул Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының яшь артисты, Татарстан Республикасының атқанған актеры Раил Шамсуаров. Раил достым, сәлам, хош келдің. Исәнләрмсез, бик зур рәхмәт, хәерле итәләр сезгә. Сәлам, Раил. Ничек хәлләрең? Хәлләр бик әйбәт, бик күңелле. Шундый матур иртәләр башланып китте. Тышта шундый салкын, рәхәт. Монда шундый җылы дигән. Син чыннан да шул хәллек лирик хисләргә бай кеше буларак, табигатьнең бөтен матурлыгын да күрә беләсең. Бик зур рәхмәт сиңа. Әле өстәвенә шул лирик күңелле булганга сине театр репертуарындагы барлык балалар әкияте дә ярата. Укый башлаганнан, эшли башлаганнан бирле беренчесе аның авыл так бай, Кечтүкле уен, Кәҗә һәм сарык. Кәҗә сарык, таң батыр, һәм ниһаять мендәр әкияте. Бик көтеп алынган әкият, шундый әкиятләрне бик яратам. Чыннан да дөрес әйттең, Алмаз, рәхмәт сиңа. Мин анда мин генә түгел, бөтен артистларыбыз да, бик талантлы артистларыбыз, берсеннән-берсе талантлы артистларыбыз, без әкиятләрдә рәхәтләнеп уйныйбыз, йөзәбез дисәк тә була. Чөнки балалар белән очрашу үзе бер рәхәт, ләззәт. Һәр көн сайын шулай спектакльне яңадан шул хисләрне кичерү һәм тамашачыга ниндер үзенең энергетиканы бирү бик рәхәт. Менә әкиятләрдә уйнаганда үзенчәлекле моментлар нәрсәдә? Анда дөрес әйттең, рәхмәт сиңа. Андый моментлар бик күп була әкиятләрдә. Импровизация дип атала инде ул. Шундый кызыклы моментларда тагын да әкият үсеп китә һәм яңадан яңа урысча әйткәндә геклар барлыкка килә. Һәм әкият бай гына. Син бүтін менә санаган әкиятләрдә дә һәр вакыт уңай персонажны уйныйсың. Бу мендәр әкиятендә уңай тискәре персонажлар бармы, яисә бүтенесе дә уңай гынамы? Анда минем уйлавымча тискәре персонажлар да уңай яклары бар аларның. Һәм гомумән бу спектакль шундый җылы, якты спектакль. Һәм мин тагын шулай ук якты персонажны уйныйм инде. Әдәттәгечә. Кемне уйныйм, үскән тагыным. Якты кешеләр, якты персонажларны уйныйлар гадәттә. Гәүдәләндерәбез. Һәм шул без әйтергәме инде кем уйнаганны? Әлбәттә, шуңа да барабыз. Мендәрне уйныйбыз без, барыбыз да артистлар, мендәрләр. Һәм менә анда бер генә персонаж ул малай инде. Малай түгел, гафу итегез, кыз. Ул башта малай иде. Без аны кызга үзгәрттек. Бу әкият тылсымы? Тылсым, әйе. Шундай мендәрләр инде, һәм алар әкият барышында бер-берсе белән дуслашып, бер-берсен беләләр. Һәм минем персонажым ул спектакль буе мин ник шундыйсың дип үзенә сорау аның спектакль буе. Мин ник башкалар кебек түгелсең дип эзләнүдә ул. Менә мин шәхсән әлеге спектакльгә билетларны күптән инде алып куйган идем. Һәм әле хәтта язылмаган иде менә спектакльнең нәрсә турында икәне. Менә нәрсә турында спектакль һәм нинди әсәргә корылган әлеге спектакль? Бу әсәрнең авторы Олжас Жанайдаров дигән. Ул Казахстаннан, Алматадан үзе хәзер хәзерге вакытта Мәскәүдә иҗат итә икән. Ул алтын битлек номинациясенә дә ул тәкъдим ителгән иҗат кешесе инде. Һәм бу бик кызыклы гына әсәр. Сорау нинди иде, гафу итегез, онытып киттем. Һаман да репетициядә әкият дөньясында иҗәсәгәйме? Тагын нинди персонажлар күреп була? Ягъни монда мендәрләр дөньясы дип аңладым инде. Менә кыз бала үзенең хыялында шундый хыялый кыз, бик шундый хыялый кыз инде. Мендәрләрне жанландырып, алар белән уйный, шундый дәрәҗәгә җитә. Мендәрләр анардан башка да жанлана башлыйлар инде. Менә шундый дәрәҗәгә җитә ки, шулай дип әйтсәк тә була инде. Һәм менә урысча әйткәндә интрига калсын әле бераз. Калсын. Ләкин интригасыз гына премьерның көннәрен атап үтсәң. 23 декабрьдән башлап 30 декабрьгә кадәр көн сайын кичкенә дусларыбызга һәм әти-әниләребезгә шушы ихлас әкиятебезне тәкъдим итәбез. Гадәттә инде без сезнең менә әкиятләрегез алар ел ахырына, яңа ел алдынрак куела башлыймы һәм ул вакытта чыршы бәйрәмнәрдә уза. Шулай бу ел да шулай булачакмы? Бу елда шулай дип ишеткән идем, булыр дип өметләнәм. Алай-болай тагын үзгәрешләр кертмәсәләр, менә кыш бабайлар кар кызы була дип
тағайыңына ишеттім. Дөньялар тыныч имин булса, үзең шәхсән яңа ел бәйрәменнән нәрсә көтәсең һәм тамашачыларга, гомумән бөтен кешелек дөньясына үзеңнең гаиләңә нәрсә телисең? Мин беренчедән Кыш бабайны көтәм. Әйе. Һәм тыныч булсын иде елларыбыз, исән-имин булсак иде, күңел тынычлыгы булса, Алла бирса, барда әйбәт булыр дип өметләнеп калам. Әкияттәге персонажым һәр вакыт үзенә мендәрем, мин кимсең? Нигә мин башкалардан аерылып торамсың дигән сорау бирә. Тормышта үзеңә мин кимсең дигән сорауны куясыңмы, яки бу сорауга җавабың бармы инде? Мин элек ул сорауны гидеш бирә идем. Хәзер Аллага шөкер, менә анда шул спектакльдә шундый әйбер бар. Кеше үзен табырга тиеш. Һәм ул ничек бар? Менә шулай дөньяга туган бит инде. Һәм урысча әйткәндә принять себя какой я есть дигәндәй, татарча әйтәм инде. Үзе нинди бар, шулай кабул итәргә һәм дөньяга мин мондый дип аваз салырга тиеш инде. Менә мин шундый инде, нишләтәсең дигән шикелле. Син безнең яраткан актерыбыз. Син бик яхшы әти. Син гомумән бик яхшы кеше. Кунакка килүең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Сиңа уңышлар теләп калабыз һәм инде. Күз тимәсен генә диеш кала. Уңышлар премьерада, спектакльләрдә, тормышта, иҗатта һәм үз-үзеңне эзләүдә табуда. Кунакка килгәнчә рәхмәт яусын. Театрда эштә күрешкәнчә кадәр. Бездә кунакта Татарстанның атказанган артистлары Шәмсуаров булды. Biz кышкы шилләдән җәйге шилләгә күчик.